Минем исемем Камила, кызымдын исеме Малика. Мин Ямилә, кызымдың исеме Хаят. Мин Руфия, кызымдын исеме Алтынай, ога яшь ярым. Исемем Лейсан, улымдың исеме Хәсән. Гөлсинә, Алһу. Минең исемем Айгөл, кызымдыкы Рәлия. Минең исемем Аника, кызым Сәлимә. Минем исемем Эмилия, кызымдың исеме Айлин. Бибинур һәм Бану. Сәлимә, Ганиямал варианты булды. Башка вариант булманы. Алһу, Әминә, Әнье, Карлугас. Зөлхизә, Иң беренче миңа охшый торган менә Фатима исеме Мәрьям, Рената. Ибраһим Искәндәров, Әминә. Исем хайлаганда иң беренче София булды. Акшаманы башкаларга үдем хайдаган Жасмин булды, Камила булды. Һәм бишенчеһе нисектер Рәлия дип әйтеп куйдык. Акчаны бөтәһен әле. Сәлимә однозначно, Сәлия булды. Камила. Мин бала дип хыялланган вакыттан ук кызым буласак, Айлин дип атаячакмын дип уйланым. И бер исем булды Ария. башкортча. Баламдың теле башкорт телендә асылды. Әлбәттә, иң беренче башкорт. Әлбәттә башкорт теле, инглиз теле. Әсә теле, әлбиттә башкорт телен, инглиз телен. Бик катмарлы һорау, әлбиттә иң мөһиме башкорт теле, рус теле һәм инглиз теле. Мин аны башкортча һөйләшүен теләйем. Әмма әсәем атам ул русча өйрәтеп маташа. Авылга кайткан гаенда гына дождь, бабушка, мама, папа, здрасте дип өйрәнеп килде. Ога әлбиттә инглиз телен өйрәтергә кирәк дип уйлайм, өйрәтергә уйлайм. Инглиз, рус, башкорт теле һәм үзенә теләгән тагы бер-ике тел өйрәнһә яхшы булыр иде. Үдебезнең башкорт телен, рус телен булай да беләм, садикка барга, англизча. Туган телен мотлак рәвештә, шуннан рус теле үзе-үзеннән өйрәнәсәк һәм инглиз телен. Онан һоң инде үзе ниндәй тел охшатһа, шул телде өйрәнәсәк. Мәсәлән, миңа испан теле охшашыга, мин испан телен өйрәнәм. Бәлки испан телен. Рус телен ул булай да беләсәк бит инде, итальянский да белһен инде һәм француз телен. Ней французча. Үдем нык телим шулай. Итальянца, испанца һөйләшергә белергә, китайский, инде японский, чтобы моны бөтен яктан да и английский. Бәлки бер Европа теле. Ой, ул бигрәк зур тема, һөйлә башласам 2 көнгә итәрлек. Планшет юк. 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 Әйе. Юк, тоттыр. Сөнки телефон бирәм. Хорай. Планшет бирмәм, телефон кайһыбердә тоттырам. Әлбәттә, ул бите күрәлә инде, үсә килә. Тормыш иптәшем бирергә кушмай, мин дә как-то итмәйм. Икенче төрле уенчыктар менә өйрәтәбез, аннан прям нык кадгит куябыз. Ну, бездә планшет юк өебездә. Ноутбук та юк. Без телефонда уның алдында кулланырга телефон белән тырышмайбыз. Планшет, интернет, улар белеп үсәргә тиеш. Бәләкәйдән. Хәзерге заман ул шунда. Белмәйм, иң беренче күдәм бала, психикаһым бала. Мин үзем охшамай. Үзем дә теге пример бирмәйм, телефонда утырырга тырышмыйм. Баланы тәрбияләгәндә үзеңне тәрбиялә дигән миңа девиз охшай. Шуңа күрә без алсуның эргәһендә телефоннан кулланырга тырышмайбыз инде. Планшет тоттырмайм, телефонда ярата карарга, үзенең йырлаганын, бәягәнен, шул фотоларда карай, кайһыбердә өләсәһенә, олатаһына видео связь менән шылтырата. Кояш Ак куян, йомшак куян, безгә кунакка килгән. Әбәйләрдә бабайлар, тәмле итеп йоклайлар. Аны атаһы йырлап йоклата. Атаһы төрле йырлар йырлай уга. Корайда да уйнап йоклата, ул дәртле көйгә дә йоклап китә, атаһы йырлаһа, атаһы йырлай уга. Йоклай бәсе, йоклай эт, йокламай барым, йокламай. Ул минең йырлаганды яратмай. Йырлай башласам, илай. Кырдан кырга йөренем, кыр емешен мин йыйдым, илдән илгә йөренем, ил емешен мин йыйдым. Әли бәли бәпесем, Сәлимәкәй кояшым, йокла, йоклама торым. Һәм шулай, теге импровизация.